Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов, Олга таба кайбер темалар турында. Шолыда бакчачыларга элеккечә автобуслар җитми. Алар бакчаларга бару өчен күбрәк транспорт бүлүне сорыйлар. Йортларны капиталь төзекләндерү эшләренең кызган чагы, эшләр нинди этапта бара? Волонтерлар хәрбиләргә ярдәм күрсәтә. Минзәле активистлары окоп шәмнәре ясауның яңа технологияләрен уйлап тапкан. Шолыда бакчачыларга элеккечә автобуслар җитми. Алар бакчаларга бару өчен күбрәк транспорт бүлүне сорыйлар. Исегезгә төшерәбез, майдан сентябрьгә кадәр 89 җәмгыятькә 39 маршрут буенча бакчачыларны йөртәчәкләр. Тулырак безнең сюжетта. Иртәнге сәгать 9 бакчачылар Кызыл Чаллы тукталышында җыелган инде. Бу урыннан автобуслар бер юлы 6 бакча җәмгыятенә йөри. Һәм үз участокларына барып җитәр өчен чаллылыларга юлга чыгар алдыннан берничә сәгать алдан чират алырга туры килә. Утром хоть 3 автобуса давай, не влезут, потому что у всех ажиотаж, у всех бегут, глаза вылезут. Ну и что, вот сейчас останутся люди, и 10-частного нету. Башкалар исә бу хәлне аңлап карыйлар һәм чират көтәргә әзер. Күптән түгел монда өстәмә эскәмияләр урнаштырылган һәм автобусларны көтү хәзер уңайлырак. Конечно, утром очень много людей в автобусе, ну, куда деваться, сезон. Бывает вопрос, там слишком битком, слишком много народу, но я считаю, что это не проблема. Согласен, что есть такой вопрос, но я не видел, чтобы кто-то оставался на улице и шел там пешком или ехал на такси. 2019 елдан бакчаларга йөрү ташламалы транспорт карталары буенча башкарыла. Быел бу ихтыяҗларга шәһәр бюджетыннан 20 миллион сум акча бүлеп бирелде. Выделяемые городом деньги позволяют нашим горожанам, кто пользуется такими картами, а садоводы это 95%, совершить неограниченное количество поездок, и город за это платит выпадающие доходы перевозчика. И только 5% горожан и гостей города проезжают за обычную оплату. Социаль карталар булмаганнар өчен шәһәр чикләрендә йөрү 30 сумга төшә. Шәһәр чикләреннән тыш һәр километр өчен бу сумга 2 сум 40 тиен өстәлә. Бакчачылык ширкәтләренә традицион 5 мәйданчыктан, автостанциядан, Кызыл Чаллы тукталышларыннан, 51-нче комплекс студенческая һәм мегастрой тукталышларыннан китәргә мөмкин. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йортларны капиталь төзекләндерү эшләренең кызган чагы. Хәзер 52-нче комплекста эшкә керештеләр. Шолда барлыгы 105 йорт яңартылачак. Айзилә Шаймөхәммәтова 52:09 йортында булды һәм ул быел капиталь ремонттан нәрсә көтәргә кирәклеген сөйләячәк. 52:09 йортында яшәүчеләр бу көнне 30 елдан артык көткән һәм менә ул килеп җитте. Йортта капиталь ремонт эшләре старт алды. Ул фасадны җылытудан башланган. Йорт хуҗалары әйтүенчә, алар күп еллар җитди проблема белән җәфаланган. Кыш көне фатирларда салкын, дымлы, стеналарда гөмбәчекләр барлыкка килә. Прохладно зимой. Там вот стена у нас это грибок там появляется на стене. Может сделают там что-нибудь. Может, теплее будет, не будет грибка. Шулай ук йорт ишек алдында безнең ишек алды программасы буенча реконструкция башланды. Йорт яны территориясында бушлык бар, халык аны ял итү урынына әйләндерү яхшырак дип саный. Вот эти заборы, да, вот так убрать бы, и вот здесь площадку бы сделать, потому что вот эта площадка пустует. И здесь бы сделать вот именно для отдыха, для мамочек, для бабушек, скамеечки поставить, там еще что-то такое, да. И было бы приятно, потому что вот этот пустырь, он и будет пустырем. 2023 елда капиталь ремонт программасы буенча 105 чаллы йортын ремонтлау һәм 204 төрдә эшләр башкару планлаштырыла. Куда, конечно, войдут традиционный ремонт крыш, фасадов, систем теплоснабжения, систем горячего водоснабжения, холодного водоснабжения, водоотведения, электроснабжения и замены лифтов. Подрядчылар хәбәр иткәнчә 52:09 йортында капиталь ремонтны июль башында тәмамларга планлаштыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Волонтерлар хәрбиләргә ярдәм күрсәтә. Минзәле активистлары окоп шәмнәре ясауның яңа технологияләрен уйлап тапкан. Тиздән чираттагы партияны республика хәрбиләренә җибәрәчәкләр. Һәм алар шәмнәрне махсус операция зонасында сынап карый алачак. Аларны ясау процессын безнең төшерү төркеме күзәтте.
Андрей Касаткин узган елның декабреннән окоп шәмнәре ясау белән шөгыльләнә. Бу вакыт эчендә волонтер хәрбиләргә аны 3500-дән артык дәнә җибәргән. Башта колай банкаларга картон белән чыршы тутыралар, соңрак аны спираль белән төреп, барысын да парафин белән каплыйлар. Ләкин янганда корым барлыкка килгән. Шуңа күрә бүген активист окоп шәмнәре ясауның яңа технологиясын күрсәтте. Что мы подумали? Найти картон, который не коптит. Взяли обычные кассеты из-под яиц, сделали вот такие вот заготовочки, и сейчас вместе с вами мы ее зальем и после протестируем, и возможно, что вот такая свеча не будет коптить, и вместе с вами, то есть, так скажем, откроем новое направление в окопных свечах. Сүз уңайыннан Андрей Касаткин шәмнәрдән калган фитилне куллану җаенда тапкан. Бу аның яңалыгы, хәрби хезмәткәрләр алгысызлыкта аны бәяләгәннәр инде. Берем 3 обычные спички, обворачиваем туалетной бумагой и окунаем в парафин. То есть тем самым получаются вот такие вот защищенные от влаги спички. При зажигании мы нажимаем, то есть головка освобождается от парафина, и уже можно ее легко обчеркать, зажечь. Все это дело мы приделываем на дно баночки. Анда шәм калдыклары кулдан ясалган 2 шырпа һәм чиркаш бар. Моннан тыш Андрей Касаткин күзәтү торбалары, мич ракеталар ясау белән шөгыльләнә. Алар компактлы һәм җиңелрәк, волонтер хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм партиясын әзерли. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Диңгез продуктларын яратучылар өчен зур яңалык. Шаллыга янәдән Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкасы килде. 20 майга кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта салкын һәм кайнар ысул белән ысланган диңгез деликатесларының 35тән артык төрен сатып алырга мөмкин. Һавада балык исә киштәләрдә йөрәк көнчыгышның кыйммәтле балык токымнары нерка, кижуч, палтус, ак балык һәм чавыча. Җәйгесендә балык иткә карый бик яхшы альтернатива. Омеганың югары дәрәҗәсе, Д һәм В2 витаминнары, кальций, тимер, цинк, йод һәм магний. Бер кисәк балыкта иммунитет өчен тулы комплекс. Чавычу все время. Очень вкусно. Нравится нам. Мы стараемся, чтобы не кончилось тот привоз. Пополняем новый. Рыбицу пробовала, потом вот это горячее копчение пробовала, малосольное чавыча пробовала, потом еще копченую, холодного копчения тоже пробовала. Приобрели вот чавыча, всегда берем, не знаю, хорошая рыбка. Камчатканың шын асыл ташы ире бөртекле авызда иреп китә торган кызыл уылдык. Тәм сыйфатларыннан тыш файдасы да бәхәссез. Башка балык уылдыкларынан аны мишәнлеге тәэмин итүче һәм йөрәк һәм кан тамырларына файдалы тәэсир итүче кислоталарның югары булуы аерып тора. У нас шикарная икра, крупнозернистая, прям с зернышка к зернышке. Она богата витаминами и микроэлементами. Сухая, хорошая, прям отборная икра. Очень вкусная. Детишкам, беременным. Всем рекомендуем. Витаминнар туплау гади һәм тәмле. Камчатка балыгы һәм уылдыгы ярминкә күргәзмәсе Green сәүдә үзәгендә беренче катта 20 майга кадәр эшли. Керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Казань-экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 мая. ТЦ Green, первый этаж. Остановка «Глобус». Требуются водители-экспедиторы категории Е. Грузоперевозки по России. Зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 919 626 30 70.